Мөхтәрәм җәмәгать, исәнмесез. Менә Аллага шөкер, беренче партия парафиннар кайтып җитте. Озоннан заказ биргән. Процессны башлап җибәрдек. Менә минем инде производственный помещение бик бәләкәй, мунчада эшлим. 5% балавыз кушарга дип әйттеләр. Менә Аквадверидагы җегетләрдән банкалар төшкәндә биргәннәр иде. Балавыз. Вакланган өлеше дә бар. Менә шуны парафинга әнә күреп торасыз салып җибәрәм. Әкрен генә болгатып җибәрәм эрегән парафинны. Менә шундый матур сары төскә керә ул. Балавыз салганнан соң 5% дип аңлаттылар инде процентный соотношениесен. Шул матур сары төскә кергәч уже агызырга була. Ана банкаларны бит инде ясаган идек алдан. Менә шулай әкрен генә агызабыз инде аны. Чәпчерәтмичә, әрәм итмичә генә. Менә безнең банканы тутырганчы агызабыз. Менә моның шушылай тула инде ул. Моның белән генә эш бетми. Бу банканы салкын җиргә куеп суытасы була. Суыткач парафин утыра. Утырганнан соң яңадан өстәп чыгара кирәк була.